Шәһәр телевидениесе тарихы бездән башлана. Чаллы ТВ 20 ел эфирда. Инде белгәнебезчә, 15 апрельдә Чаллы ТВга 20 ел тула. Ай дәвамында без көн сайын телеканалыбызның тарихы, аның үсешенә зур өлеш керткән хезмәткәрләре турында сөйләячәкбез. Күңел радиосы Чаллы телеканалының аерылгысыз өлеше. Бүген ул тәүлек буе татар телендә эшләүче шәһәрнең бердән-бер радиосы. Аның тарихы турында тулырак хәбәрчебез Лидия Хәбибҗанова белде. Күңел радиосын белмәгән татар кешесе юктыр мөгаен. Бүген аны Чаллы шәһәре генә түгел, тирә-яктагы район халкы да тыңлый. Меңләгәннәр күңелен яуларга өлгергән радио ничек башланган соң? Күңел радиосына кадәр 92 елда Чаллыда чыбыклы радио эшли. Ул шәһәр халкы күңелен яулап алыр дип күз алдына да китермәгән идем дип искә ала Сергей Елькин. Биредә ул музыкаль мөхәррир иде. Соңыннан чыбыклы радио ябылып, УКВ ешлыгында 101 радиосы эшли башлый. Анда кыю адым ясала. Алып баручылар шәһәрдә беренче тапкыр туры эфирда сөйли башлыйлар. Самая большая трудность, наверное, в установлении радио. 90-нчы елларда әле радио борлыкка килгәндә генә иң авыры ул эфирда уйнатырлык заманча яхшы музыка табу иде. Дәртле омтылучан яшьләр коллективы кыенлыклардан куркып тормый, алга таба атлый. 101 радиосы урынына 1997 елның август башында шәһәр халкы беренче тапкыр күңелне ишетә. Хәерле көн, мөхтәрәм радио тыңлаучылар. Сез ул кыска толкынның 67,79 яшьлегендәге күңел радиосын тыңлыйсыз. Аның оештыручысы Чаллы шәһәр хөкүмәте. Менә шулай һәр көнне сәгать иртәнге 7-дән күңел радиосы эшли башлый. Тапшырулар кичке сәгать 11-гә кадәр алып барыла. Туры эфирга дикторлар шәһәрдән читтә Алтай радио һәм телевидение тапшырулар студиясендә чыга. Радио җитәкчесе итеп Илдар Төхбәтуллин, иҗади мөхәррир итеп Әгния Миннебаева билгеләнә. Без ул чагында чыбыклы радиода булган 15-20 кассета белән башлап җибәрдек эшебезне. Аннары инде әкренләп җырлар туплый башладык. Танылган җырчылар белән килешүләр төзедек. Татарстан дәүләт радиосына чыктык. КамАЗдан алып кайттык күп кенә җырлар. Радио тыңлаучыларыбыз да ярдәмгә килде. Алар да үзләрендә булган патефон тәлинкәләрен, кассеталарны алып килделәр. Ул вакытта радиода эшләргә Сәрия Батуллина, Гөлшәшәк Минхаҗетдинова, Энҗе Абдуллина һәм башка талантлы яшьләр алына. Радионың яңалыклар бүлегендә эшләгән көннәрем әле дә истә ди, шуларның берсе Энҗе Гәрәева. Ул вакытта технология бу кадәр камилләшмәгән иде. Без бөтен хәбәрләрне телефон аша җыя идек, яки урыннарга чыгып репортажлар эшлидер идек. Ул вакытта кем әйткәндәй шундый зур безнең диктофоннар иде. Ул диктофоннарны күтәреп баруына да кем әйткәндәй бераз урыга баргандай кебек тоеладыр. Шулай да инде үз эшеңнән тәм табу бу авырлыкларны җиңәргә ярдәм итте. Бүген исә алып баручылар техник яктан заман таләпләренә җавап бирүче яңа студиядан эфирга чыга. Шәһәрдәшләр радионы тыңлый гына түгел, онлайн рәвешендә карый да ала. Лидия Хәбибҗанова, Илназ Тимербаев, Евгений Максимов. Яңалыклар.